Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Валиева, исәнмесез? Чаллыда коронавирус белән авыручылар саны 300-дан артык. 2 тәүлек эчендә статистика ничек үзгәргән? Һәр паркка 100 миллионнан артык. Гыстагы мәдәният һәм ял паркын яңа шәһәрдәге Гренаданы нинди үзгәрешләр көтә? Чаллыда язгы чакырылыш бара. Коронавирус белән бәйле рәвештә аңа нинди үзгәрешләр кертелде? Эльвина Андрова сюжетында. Чаллыда COVID-19 белән зарарланган кешеләр саны 300-дан артты. Узган ял көннәрендә Чаллыда урынның 19 яңа очрагы ачыкланган. Татарстанда 168. Соңгы тәүлек эчендә шәһәрдә тагын 4 зарарлану очрагы теркәлгән, республикада 80. Шулай итеп, 18 майга Чаллыда коронавирус белән авыручылар саны 318-гә җиткән. Татарстанда 2312 очрак теркәлгән. Республикада барлыгы 1195 кеше терелгән, шуларның 22-се узган тәүлек. Шулай Татарстанда COVID-19-дан 8-нче үлем очрагы да расланды. 16 май көнне 1941 елда туган Түбән Кама районында яшәүче вафат булды. 6 майдан башлап пациент үпкәләре вентиляцияләү аппаратына тоташтырылган. Аның хроник йөрәк кан тамырлары авыруы һәм бронхиаль астма булган. Эпидситуация белән бәйле рәвештә республикада кертелгән тыюларга 18 майдан үзгәрешләр бар. Тиешле карарга Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин кул куйды. Хәзер фитнес үзәкләргә, бассейннарга, музейларга, китапханәләргә эшләргә рөхсәт ителә. Әмма кайбер таләпләрне үтәргә кирәк. Тулырак мәгълүмат минем хезмәттәшем сюжетында. Пандемия шартларында спорт үзәкләрендә һәм бассейннарда һәрбер тренировкалар шәхси тренер белән үтәргә тиеш, шулай ук һәрберсе дистанцияда үтәргә мәҗбүр. Һәрберсендә шулай ук перчатки һәм медицина битлекләре булырга тиеш. Дәресләргә килгәндә бер үк вакытта шәхси тренер белән бер генә кеше шөгыльләнә ала. Шулай ук ачык һавада да спорт белән шөгыльләнеп булачак. Тик бер төркемдә 2 генә кеше булырга тиеш һәм алар бер-берсеннән 5 метр дистанция сакларга тиеш. Бүгеннән башлап китапханәләр дә үз эшен башлады. Моның өчен сезгә башта алдан китапханәгә шылтыратып, үзегезгә кирәкле китап турында әйтергә кирәк. Аны сез үз җаегыз белән алып китә алачаксыз. Санитар таләпләрне исәпкә алып, музейлар да үз хезмәтләрен күрсәтә башлаячак. Социаль дистанцияны үтәгәндә залда 10-га якын кеше булырга мөмкин. Экскурсия хезмәте шулай ук яңартылачак, әмма 5 кешедән дә артык булмаган төркемнәр өчен алдан язылу буенча башкарылачак. Барлык этапларда битле һәм перчаткалар мәҗбүри. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Гыз бистәсендә урнашкан мәдәният һәм ял паркы белән Гренада паркында реконструкция эшләре бара. Төзүчеләр әлеге объектлар танымаслык булып үзгәрәчәк дип ышандыра. Шәһәрдәшләр паркларны яңартылган кыяфәттә кайчан күрәчәкләр, төзекләндерү эшләрен шәһәр мэре Наил Мәхдиев тикшерде. Лилия Гатина теманы дәвам итә. Гыз бистәсенең мәдәният һәм ял паркын реконструкцияләүнең беренче этабы узган ел ук башланды. Бу максатларга 100 миллион сум бүлеп бирелгән иде. Ул вакытта паркта юллар, тышкы яктырту эшләре башкарылды, эскәмияләр куелды, балалар һәм спорт майданчыклары яңартылды. Паркта ял итүче шәһәрдәшләр үзгәрешләр белән канәгать. Спасибо, очень хорошо, нравится, очень удобно, потому что я уже много лет на протяжении зимой я хожу пешком, да, вот когда осень, а летом вот на велосипеде. Дороги, конечно, были такие, приезжаю домой, а вот сейчас очень хорошо, очень. Реконструкцияның икенче этабына 23 миллион сум бүлеп бирелгән. Бу этапта тротуарларны төзекләндереп бетергә, видео күзәтү урнаштырырга, санузел төзергә кирәк. Әле бик шул страшнейсең, абзый. Не спортсмен дисең. Не скромничай. Әйбәтме? Әйбәт. Очень хорошо. Гренада паркында да реконструкция дәвам итә. Бирдә эшләр 2019 ел башыннан бирле бара. Бу вакыт эчендә экстрим зона, воркаут һәм паркур өчен майданчыклар, интерактив һәм стритбол майданчыклары, дроннарны җибәрү өчен территория булдырыла. Таким незатейливым образом мы создали гонку дронов. То есть, по сути, это трасса. И они могут проводить здесь мероприятия и соревнования. Также, понятно, она будет оснащена флажками, то есть будет организована площадка. Тиздән бирде амфитеатр һәм административ бина барлыкка киләчәк. Эшнең икенче этабына бюджеттан 126 миллион сум каралган. Шәһәрдәшләргә яңартылган паркны 30 августта тәкъдим итәчәкләр. Чаллыдагы мондый форматтагы парк Татарстанда беренчеләрдән була. Бу майданчыкта барлык яшьтәгеләр өчен уңайлы шартлар каралган. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар.
18 май музейлар көне Шолы экология һәм табигатны саклау музее элеккеге бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләре музейлары арасында 8 урынга лаек булды. Рейтинг виртуаль экскурсиялар тәкъдимнәренең популярлыгын һәм уникальлеген анализлау нәтиҗәләре буенча билгеләнгән. Шәһәр экология һәм табигатны саклау музеенда Шолыларның иң яратканнары палеонтология күргәзмәсе һәм Татарстан хайваннары залы. Музей халыклар мәдәнияте традицияләренә багышланган күргәзмәләр үткәрә. Килүчеләргә тәкъдим ителгән экспонатлар турында 5 квалификацияле хезмәткәр сөйли. Май ахырына кадәр музей онлайн форматта экскурсиялар үткәрә. Биредә килүчеләр өчен үз ишекләрен июнь аенда ук ачарга планлаштыралар. Бүгінгі күндә музей, экология музейында 12 меңнән артык экспонат бар. Алар 20дән артык музейный коллекциялар бар. Алар бик күренекле һәм әһәмияткә ия булган экспонатлар. Шолыда язгы чакырылыш бара, беренче тапкыр ул пандемия белән көрәш шартларында уза. 18 май иртәсендә хәрби хезмәткә үзәк һәм комсомол хәрби комиссариатларыннан 30 егет армияга китте. Тулырак мәгълүмат Эльвина Андрова материалында. Ринас Камалетдинов армияга чакырылучыларның беренче төркеменнән. Егет хезмәткә әзер һәм 1 ел сизелмичә дә үтеп китәр дип ышана. Қорықмайым, барсыннан да уңышлар телим, тиз генә барып кайтсыннар, гаиләләр көтеп торсыннар, җыламасыннар, әйбәт кенә барып кайтсыннар бөтенесе дә. Булачак солдатларны озатырга якыннары килгән. Әниләре еш кына күз яшьләрен яшерә алмый борчылалар. Әтиләр үзләренең хәрби хезмәтен мисал итеп уларына киңәшләр бирә. Bütün prezidentlарына поздравляю ниләре белән, беренче отправкалары белән. Шын ирләрчә сурет кайтсыннар. Переживаю, конечно, за ребенка. Как он, что? Первый раз же отправляем первого сына. Мы все служили, у меня сыновья 3 служили, я сам служил. И пусть он тоже послужит. Не с большим резервом мы отправляем. У нас по наряду было 17, 3 человека с плюсом. Всех ребят проверили на наличие температуры. У всех все нормально. В ходе следования у нас будет бесконтактный там термометр старшей команды. На сборном пункте они пробудут не более 2 дней. Время 6:05, в 6:10 всем находиться в автобусе. Каждый рассаживается на одно парное место. Егетләр Йошкар-Оладагы хәрби частька озатылачак. Быел язгы чакырылыш вакытында 306 Шолы егете армияга барырга тиеш. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 19 май көнне сәхәр 1 сәгать 11 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 19 сәгать 43 минутта башлана. Ураза тоту кешене сабырлыкка өйрәтә диде белгечләре. Үз-үзен озак вакыт ашамый эчми торырга күнектергән кеше тормыш әзерләгән авырлыкларны җиңеп чыгарга әзер була. Ул бәла казалар килгәндә дә түзәргә сәләтле. Бу хакта Пәйгамбәребезнең ураза сабырлыкның яртысы дигән сүзләре дә бар. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Сәламәт булыгыз. Ветеринарная клиника «Второй шанс». Мы открылись по адресу: проспект Московский, 130Б, 5326. Телефон для справок 36 86 43. В честь открытия скидки. Скачай приложение такси aska.su. Настрой свой тариф.